Бүгінгі біздің темабыз ул да уха ата-әсәләр. Бұл тема бик кәрәк һәм дә бұл теманы без әлбиттә беләбез. Ата-әсәләргә Коранда һәм Сөннәттә ниндәй мөнәсәбәт булырга тиеш. Ләкин әлбиттә үземә һәм һезгә искәртеп үтәм. Ата-әсәй иң бөек, иң кәрәк һәм иң кадерле безнең кешеләребез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләреннән без беләбез, әсәйгә, хатын-кызларга безнең махсус яхшы караш бит инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бер кеше килгәндә, я Расулаллаһ, иң яхшы мөнәсәбәткә кем ия, ягъни иң яхшы мөнәсәбәтте мин кемгә эшләйм ди, кем менән булдырайм ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әсәең менән ди. Икенче кем ди, әсәең менән, өченче кем әсәең менән ди һәм дә дүртенче ди атаеңа ди. Шуңа күрә әсәйләр, атайлар безнең бик бөек дәрәҗәдә була. Галимнәр әйтә, Аллаһтың фарызын инкар итүдә, унан эшләмәүдән һуң иң зур гунах ди ул ата-әсәләрне тыңламау ди. Шуңа күрә ошо изге Рамадан айдагыз безгә яхшы форсат булһын, үзебезнең ата-әсәләребез белән, якындарыбыз белән бәйләнеште ныгытырга, уларга шылтыратып, уларга язып, уларга кунакка килеп Рамадан айдарында бәйләнешебезне ныгытып, уларның фатихаһын алайык, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, 3 кешенең дугаһын Аллаһ Тәгалә кире какмый ди. Ата-әсәнең балаларына карата дугаһын, урада тоткан кешенең һәм дә сәфәрдә булган кешенең. Шуңа күрә якындарыбыз белән, тугандарыбыз белән бәйләнеште ныгытайык, ата-әсәләребез һау булһын. Кемдәрнең ата-әсәләре бул дөньядан киткән, һез уларга ярдәм итәбез дисәгез, улар өчен ихлас күңелдән дуга кылайык. Я Раббым Аллам, ата-әсәләремне, тугандарымны гөнаһтарын гафу ит һәм дә уларның урындарын җәннәт баксаларында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бергә булырга насыйп ит. Амин.